Библиядан алынган Иисусның өйрәтү хикәяләре. Аны тыңлар өчен Иисус җанына бик күп кешеләр җыелган. Ул аларга мондый хикәя сөйләгән. Бер кешенең бик зур байлыгы булган. Ул көн сайын күп кунаклар җыйган. Аның капка төбендә ачтан интегеп Лазар исемле бер ярлы яткан. Көннәрдән бер көнне ярлы үлеп киткән. Аның җанын фәрештәләр Авраам пәйгамбәр җанына җыммакка илтеп куйганнар. Ә инде бай кеше үлгәннән соң аның җаны тамукка киткән. Бай тамукта азап чиккәндә, үзеннән шактый җирак булган Авраам белән Лазарны күреп, алардан жалварып сораган. Авраам, изгелек күрсәтеп Лазарны җаныма җибәр әле. Ул бармак өчен суда шылатып, телемне суытсын иде. Мин монда ут эчендә азап чигәм. Авраам анарга: Исеңә төшәр. Син үз тормышыңда рәхәтлекне байтак татыдың инде. Ә Лазар интегеп яшәде. Кажыр ул монда җуаныч тапты. Ә син азап чигәсең. Безнең белән сезнең арада тирән упкын бар. Шуңа күрә тамуктан җыммакка чыгарга теләүче чыга алмый. Шулай ук бу жактан да чыгып булмый. Алай булгач, синнән үтенеп сорыйм. Лазарны атам җыртына җибәр. Анда минем 5 ир туганым бар. Мондагы тамук азаплары турында аларга әйтсә, монда эләкмәсләр иде. Авраам аңарга болай дип җавап биргән: Аларның Моисей һәм башка пәйгамбәрләре бар. Шуларның сүзләрен тыңласыннар. Юк. Үлгәннәр арасыннан кемдер терелеп, алар җанына кайтса, ышанырлар иде. Авраам аңарга: Моисей белән пәйгамбәрләр сүзенә колак салмагач, кемдер үлеп терелсә дә, тыңламаслар. Иисус шуңа күрә бу өйрәтү хикәясе аркылы мәңгелектә кайда булуыбыз турында сөйли. Библияны укып, анда жазылганны үтәсәк, ничек җыммакка керергә икәнен белербез. Библиядан тагын бер өйрәтү хикәясе. Кенәгәчеләр Иисусның языклылар белән бергә ашаганын күреп, аны гаепләгәннәр. Карале, бу кеше языклылар белән бергә ашый. Монарга җавап итеп, Иисус шундый өйрәтү хикәясе сөйләгән. Әгәр сезнең 100 сарыгыз булып, шуларның берсе югалса, 99-ын калдырып шул югалганын тапканчы эзләмәссезме? Ә инде аны тапкач, шатланып, җилкәсенә салып, алып кайтыр һәм дусларын, күршеләрен чакырып, минем белән бергә шатланыгыз, югалган сарыгымны таптым дип сөйнерләр. Дөрес сүз әйтәм сезгә, күкләрдә дә шулай. Языклы бер кешенең коткаручыга тәүбә итүенә күбрәк шатланачаклар. Шулай итеп, өйрәтү хикәясе белән Иисус Алла патшалыгы турында күп сөйләгән. Библиядә башка төрле искиткеч хикәяләр дә укый аласыз.